Исәнмесез музыкаль каймак хит парадын караучы дуслар. Телеэкраннарда мин Зөлфәт Зинуров. Тапшыруны башлаганчы сезне котлыйсым килә. Табигатьтә җәй, урамда җылы, ә алдагы 1 сәгатьтә сезне шәп премьера һәм сез яраткан җырлар, клиплар көтә. Экраннар янына якынрак килегез. Башлыйбыз. Быел җәй бик эссе булырга охшап тора. Музыкаль каймак хит парадында да шундый һава торышы көтелә. Ышанмыйсызмы? Әйдәгез бергәләп кайнар премьераны каршылабыз. Бу атнада резидентлар рәтенә Фәйрүзә Захидуллина өстәлә. Танлыйбыз.
Куатнада 9-нчы баскычка төшкән Аиданың июньгә әллә ни планнары юк. Аның каравы, июль башында булачак бик мөһим чарага әзерләнә ул. Мәрхүм кызы Аида хөрмәтенә балалар җыеп, бәйрәм уздырырга тели икән. Барлык серләрен дә ачып бетермик. Калганын Аида үзе сөйләр. Ә хәзер игътибар экранга. Аиданың Time TV Production командасы белән төшерелгән клибын карыйбыз. Yıldızlardan bürge Jiyaydı Biz tanış isimler Düşlerimde Haman seni görem Anatomy O hisler isimde İsimde mi Yıldızlardan bürge Jiyaydı Biz tanış isimler Düşlerimde Haman seni görem Anatomy Исеңдәме кышлар моңа тыңлап Үткәрдек без язгы кичләрне Уйларыбыз һәр чак бер булса да Яшердек без сөю хисләрен Исеңдәме йолдызлардан бергә Җыяр идек без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Анатомый O hisler isimde İsimdeme Yıldızlardan bürge Jiyaydı Biz tanış isimler Düşlerimde Haman seni görem Anatomy O hisler isimde Исеңдәме дустым серләр уртак Сүзләребез безнең бер иде Гомер үткән юллар кисешмәгән Бүген безнең сөю юк инде Исеңдәме йолдызлардан бергә Җыяр идек без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Anatomy O hisler isimde İsimdeme Yıldızlardan bürge Jiyaydı Biz tanış isimler Düşlerimde Haman seni görem Anatomy O hisler isimde İsimdeme Yıldızlardan bürge Jiyaydı Biz tanış isimler Düşlerimde Haman seni görem Anatomy O hisler isimde İsimdeme Yıldızlardan bürge Jiyaydı Biz tanış isimler Düşlerimde Haman seni görem Anatomy O hisler isimde Көннәрдән бер көнне бер официант үзенең сөйгән ярын очрата. Ул аңа беренче күрүдән гашыйк була. Алар бергә җырлый, бергә бии. Бу Зөлфәт нинди әкият сөйли инде дисездер. Әкият түгел. Хәзер карыйсы клипның кыскача эчтәлеген сөйләп бирдем. Кешедән ишеткәнче үз күзләрең белән күрү яхшырак. Шуңа күрә Ландыш Нигъмәтҗанова белән Фәрит Таишевны җырлатабыз.
Ötmegəç durmuşum o'zgardi, yanğa bittan boshlandı. Dağlarını ko'shirergada hozir sening ishing jon qoyim. Yaratam seni ham mangilikka, bu so'zlar tug'ilib birda. Boshlarimni aylantirib gina yasharsim ekan gilida. Aylana, aylana, ay boshlarim aylana, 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 ko'nglim senga aylana, yuragim turida o'tib kirding singina, turmush maqbul ekan u yashaganda, marhamatda. Aylana, aylana, ay boshlarim aylana, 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 ko'nglim senga aylana, yuragim turida o'tib kirding singina, turmush maqbul ekan u yashaganda, marhamatda. Merhabetten başlar eğlenene, kullar pulga beylene. Süyüğümle eğdip yürmesem de gözlerimden kurgene. Yarım bulup param bulup gına yaşarga da yaşarga. Yaratam seni dip ömür boyu yazsın bizga yaşarga. Eğlene, eğlene, ey başlarım eğlene, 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 ko'nglim senga eğlene, yuragim turida o'tib kirding singina, turmush maqbul ekan u yashaganda, marhamatda. Eğlene, eğlene, ey başlarım eğlene, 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 ko'nglim senga eğlene, yuragim turida o'tib kirding singina, turmush maqbul ekan u yashaganda, marhamatda. Eğlene, ey başlarım eğlene, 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 ko'nglim senga eğlene, yuragim turida o'tib kirding singina, turmush maqbul ekan u yashaganda, marhamatda. Eğlene, eğlene, ey başlarım eğlene, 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 ko'nglim senga eğlene, yuragim turida o'tib kirding singina, turmush maqbul ekan u yashaganda, marhamatda. Үкінме үз-үзіңе, кішілерінің сөзіне деп жырлы Ришат Фазли Ахметов. Аның бұл жыры һәм клибы көпләрнең күңеленә хош килде. Ә клип TMTV Production командасы белән төшерелде. Әйдәгез әле бергәләп карыйк. Брат, кайгыда да шатлыкта да гел бергә булырбыз. Без сине ташламаячакбыз. Рахмат сезгә, җегетләр, рахмат. Бик зур рахмат. Менә шулай бергә яшәргә сыгылда көннәрдә дә гәз. Ура! Үкенмә үткәннәргә, үкенмә киткәннәргә. Үкен син дус булып йөреп, сереңне сүткәннәргә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенүләр, сагышлар, югалтулар, табышлар. Һәр кемгә дә аерым-аерым бирелә шул язмышлар. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенмә үз-үзеңә,
özüngem Kişilerinin sözüne Her vakitte dersin aytıp Dur kara kusine Zorlanma bilgenlerge Qarama külgenlerge Işanma mengige deyip Vəqdələri birgenlerge Hükünme üsüsüne Kişilerinin sözüne Her vakitte dersin Dur kara kusine Нәрсәгә кирәк мин сиңа мондый килеш? Sözüne Kişilerinin sözüne Her vakitte dersin aytıp Dur kara kusine Her vakitte dersin aytıp Dur kara kusine Июнь ayında jырчы Рамил Закиров Сабантуйлар дөньясында булачак. Быел Сабантуйны эшләп кенә түгел, авылга ял итәргә кайтып үткәрәсем килә ди ул. Чөнки Рамилнең инде 10 елдан артык туганнар белән җыелышып, яңа киемнәрен киеп, караучы буларак Сабантуйга төшеп ял иткәне юк икән. Хыялың чынга ашар дип ышанабыз. Һәм клибыңны куеп җибәрәбез. Ну, bu Рамил, гүрсің қақалайын дуым. Ғымыр бойы шулай болды ішінде ол. Ойдасың ойынды ол. Егітлер, әйдәгіз біздің жырны жар, ә? Ойды. Ғымырлар үтә, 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 ай-ай, бәшәп, тәкі-тәкі-тәкі-тәкі, шулай яшьлегімдә килә қаласы. Ялкынлы мәхәббәт хисләре Шатлыклы иртәләр кичләре Яшьлекнең тылсымлы язылары Йокысыз аттырган таңнары Гомерләр шулай ай йөрәкнең дәртле ярсуы гомерләр үтә ай бәхет көтә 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 шулай яшьлегемдә килә каласы
Җырчы Роман Плеханов июнь айында үз тамашачыларын сөендерәчәк. Хәзерге вакытта ул 2 яңа җыр өстендә эшли. Димәк, озакламый премьералар көтелә. Булардан тыш Роман Сабан туйларда да катнаша икән. Аның TMTV Production командасы белән төшергән клибы безнең хит-парадта бүген 5-нче. Карыйбыз. Ничек әйтим икән, мәхәббәт инде бүтән. Агып китсен сагыш, ярлар буйлап бездән. Йөрәктә ярату, дәва юк аңардан. Син яракта, син булың, сүз каршы ярдан. Яраталмам юк, яраталмам юк, яраталмам юк яңадан. Гөлкәдә сине, сөю каршы яллардан. Без бергә түгел, без ятлар бүген, араларда томан гына. Ике арада тик ике яр гына. Тәрәзәгә җил кага, әллә соң Бергә үткән мизгелләр юк оныта алмыйм. Без бәхетле идек, сулар булып бактык. Ике ярда ялгыз, ике uşak дөрләп янды. Яраталмам юк, яраталмам юк, яраталмам юк яңадан. Гөлкәдә сине, сөю каршы ярларда. Без бергә түгел, без яклар бүген, араларда томан гына. Ике арада тик ике яр гына. Biz bергә түгел, без яклар бүген, араларда томан гына. Ике арада тик ике яр гына. Яр гына. Музыкаль каймак хит парадын алга таба дәвам итәбез. Алсу Вәлиуллина бу атнада 2 баскыч алга күтәрелде. Һәр вакыт позитив, һәр вакыт дөрес тукланучылар рәтендә булган җырчыны котлыйбыз. Ә җыры тиздән сезнең экраннарда пәйда булыр. Синең куллар мине сөя, сөя. Бишекләргә
Өзі құры қалған құлару Соңғы білім нәрін Өзі құры қалған құлару Сенің құлар кірлерін юып Топасланып біткен құлару Уттап ішіп салқын марда ішіп Сүйелленіп біткен құлару Яшьлек кызлар кулына да алмаштырмам әнкәй кулыңны шул куллар белән тагын бер кат иркәләшем әнкәй кызыңны Шул кулар белән тагын бер кат иркәләшем Яшь җырчы, яңа йолдыз финалисты Марсель Закиров кыю адымнар белән алгы баскычка атлый. Бүген ул 3нче урында. Ә клибы сезнең экранда. Кояш минем күңелемә Күзеңә карап туймый Тик йөрәгемдәге сөюне Нишек әйтергә уйлыйм Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар яратам дип Күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар яратам дип Күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Мәхәббәт сөю билгесе Роза чәчәге белән Иң кызылын аларның җыйып Синең яныңа киләм Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар яратам дип Күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар яратам дип Күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Яратамын жаным дие Чәчкәләр сузам сиңа Ал йөрәгемне бүләк
kürek minna Asıtandan suyem deyip sarı kuşlar yaratam deyip Göke yıldızlar yazalar Hislerimini anlatta benim kulumda Sine deyip jiran kızıl rozalar Asıtandan suyem deyip sarı kuşlar yaratam deyip Göke yıldızlar yazalar Hislerimini anlatta benim kulumda Sine deyip jiran kızıl rozalar Июнь ул һәрбер артист өчен Сабантуйлар айы дигән фикердә Айгөл Бариева. Үзе дә әлеге милли бәйрәмдә чыгышлар ясый икән. Кызы белән улының эшләрдән, укудан бушаганын көтә икән җырчы. Алар белән бергә ялга барасы килә ди Айгөл. Шулай итеп, Айгөл Бариеваның планнарын барладык. Клибына да күз салыйк. Күңелеңдәге авыр ташыны ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә Олы йөрәкле кеше күз яшьләре тамган чакта Кычып алырлык булсын аның кайнар кочагыннан Яшәр өчен көч тусын, яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше Шарапсыздан баш иелеп тәмам ардым дигәндә тик бер сүзе белән каба канат куйсын иңнәргә күңлеңдәге авыр ташны ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә олы йөрәкле кеше яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше булсын икән син диеп яшәр кеше
Иң соңгы яңалыклар, яңа чыккан тапшырулар һәм кызыклы конкурслар безнең социаль челтәрләрдә. Языл, күзәтеп бар. Җиңүченең исемен тиздән ишетербез. Ә хәзер барлык катнашучыларны тагын бер кат карап чыгабыз. Гомергә килеме юлди, матур яшәүгә җитми дип, әни безгә дәшә серләшә. Исеңдәме йолдызлардан бергә җыяр идек без таныш исемнәр, төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмый ул хисләр исемдә. Әйләнә, әйләнә, әй башларым әйләнә. Әйләнә, әйләнә, күңелем сиңа бәйләнә. Йөрәгем түрендә үтеп кердең син генә. Тормыш матур икән ул яшәгәндә, мәхәббәттә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дөресен әйтеп, туры кара күзенә. Гомерләр үтә, ай, бәхет көтә. Шулай ай йөрәгенең дәртле ярсуы. Яраталам юк яңадан. Гөлгә сине, сөю каршы ярларда. Соңгы телебнәре миңа биреп, үзе коры калган куллары. Сутаңдан сөйгәм дип, сайрый кошлар яратам дип, күккә йолдызлар язалар хисләремне. Аңлап та минем кулымда, сиңа диеп җыйган кызыл розалар. Яшәр өчен дәвам итү, бар мәхәббәт көче, гомрең буе булсын икән, син диеп яшәр кеше. Тиз адымнар белән беренче урынга менеп җиттек. Бу атнада лидер позициясын Айгөл Хәернасова яулады. Җырчыны котлыйбыз һәм клибын сезгә тәкъдим итәбез. Ягыма кайтсам җиргә ятып, тыңлар
Июнь айына старт бирдек. Җәйләрегез яхшы эмоцияләргә бай булсын. Шул теләктә мин Зөлфәт Зиннуров сезнең белән саубуллашам. Төгәл бер атнадан ТМ-ТВда музыкаль каймак тапшыруын карамый калмагыз. Сау бул! Thank you.